Кайдан китеп барасың? Мен конференцияға әкейін. Мин дә шунда барам, әйдә бергә. Әйдә. Син күз алдына китерә аласыңмы? Белебере Район халкының башкорт гимназия интернатында бик күп кызлар ясаклар. Улар барыһы ла 25 муниципаль фәнни-гамәли эш конференциясында катнашачаклар. Улар барыһы ла үзләренең эшләрен яклаячаклар. О, шәп! Киләсәк интеллекты балаларга фәндә үз көсөн һанап карарга мөмкинлек биргән традицион сара. Әгәр бергәләп конференцияны карап китәбез. Катнашуга заявкалар елдан-ел арта бара. Бу ел 13 предмет секциясыннан 150-нән ашу укучысы катнашты. Конференция эшендә республиканың алдынгы югары уку йортыннан кунактар катнашты. Улар мәктәп укучыларының эшенә югары баһа бирде. Беренче гимназияның, татар гимназиясының, башкорт гимназия интернатыннан 7-нче, 17-нче, 2-нче һәм 1-нче мәктәпләрдән яшь тикшеренүчеләргә еңүче булды. Линар, син башкорт теле буенча нинди темалы якланың? Мен дин бакыттары, жарифтары боюнча эш якланам. Мен ойлаймын, бұл конференция бик мөһим, чөнки балаларга шундай киләчәккә ниндидер зур алдын ачып тора. Бу ел һез ничәнче урын алдыгыз? Быел беренче урын алдык. Котлайбыз. Зубофилия деген җегет беренче урын алды технология буенча. Бүгенге сарабызда укучылар үз эшләрен тырышып якланалар, ә жюри әгъзалары ул эшләргә лаеклы баһаланалар. Һәр эштә кызыклы, мавыктыргыс булды. Конференциядә катнашучыларга, укытучыларга тик уңышлар теләп калабыз. Бәләбәкова башкорт гимназия интернаты бал кортмызда телестудияһы Сулпан Ильятурина Тау-Тау